أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خير көннәр, хәерле тормышлар насыйп итсен Аллаһ Субхану ва Тааля. Галап, ягъни Коръәни Кәримдә ике төрле сүз бар, гарәпчә берсе гадап, берсе газап. Газап, ягъни газаплану дигән сүздән. Гадап дат белән килә, ул да инде ачулану, ачу тоту. Кешегә шул кадәр теге эчтә ачу белән кайнау дигәнне аңлата. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә, Аллаһ Тәгалә дә бу мәсьәләдә кисәтәләр. Бер-берегезгә ачу тотмагыз. Гайрил магълуби дибез әнә. Я Раббым, безне хәерле юлдан алып бар. Кемгә нигъмәт иңдердең, шуларның юлыннан кемнәргә нигъмәт иңдергәнне беләбез. Пәйгамбәрләр саллаллаһу алейһиссәламнәрнең, шулай ук инде әүлияларның, сиддикларның юлыннан, хәерле мөмин мөселманнар юлыннан алып бар. Адаштырма, гайрил магълуби алейһим. Ягъни кемгә синең газабың төште, кемдә синең ачуың төшкән бәндәләрдән башка. Ягъни Аллаһ Тәгалә бу мәсьәләдә Коръәни Кәримдә дә күрсәтә. Гадап, ягъни магълуб дигән сүз ачуың төшү, гадап ачу дигән сүз. Бер кеше магзуб булмалы, булырга тиешле түгел, ягъни. Ачуын шуңа күрә саклау мәсьәләсендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу безгә белгертә. Аның әйткән сүзендә дә гадабул җаһили фи каулихи ва гадабул галими фи амалихи ди. Ягъни бер җаһил, надан кешенең ачуы аның телендә була. Гыйлем әһеленең фигылендә була ди. Галим кешенең. Ничек? Ягъни җаһил кеше, надан кеше бер-бер кешегә ачуланса, анда инде эттән алып эткә сүгә башлый ул кешене, анарга бәйләнә башлый, акыра башлый, анарга кыза, аның бөтен эче тышы яна, ул аның белән сугышыр дәрәҗәгә җитә. Ә галим кеше нишли ди? Ул да булса Ачуы чыкса да, эчендә җанса да бер кешегә ачуы чыкса да, ул карый, бәлки хәерле эш эшләп куя ди, шушы ачуын басыр өчен. Ничек кенә булса да, бу галим тарафында булыгыз ди. Галим булыгыз ди. Ачуыгыз чыкты исә, җотырга тырышыгыз. Шул минутта ук, шул секундта ук күтәрелеп бәрелмәгез. Кычкырмагыз, акырмагыз, бакырмагыз, бәлки бу ялгыш ишеткәнсең син, бәлки ялгыш аңлагансың син, бәлки ниндидер бер нәрсә килеп чыккан, бәлки синең настроениең булмаган, нәрсәгәдер синең ачуың чыкты. Ачуың чыккан саен кешегә бәргәләнмә, надан булма. Галим бул. Ягъни шуңа күрә каулул җаһили, э, гадабул җаһили фи каулихи. Надан кеше шундук теленә чыга ачуы. Ә инде галим кешенең гамәленә чыга, ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу әйтә, әлбәттә, ачусыз булып булмый, ди. Ачуланмыйча булмый. Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу үзе дә кызып китә торган вакытлары була, хәтта ди, сәхабәләр әйтәләр, яңаклары кызарып чыгадыр, ди. Тешләрен кысадыр, шул кадәр яңаклары кызарып чыкканча кадәре Пәйгамбәребез саллаллаһу ачуы чыгадыр иде. Ләкин шуннан соң бераз гына торып, әкрен генә ул шушыны җота иде ди. Һәм безгә дә әйтәдер иде, хәерлесе белән акыллы кеше булса, шушы ачуы чыккан вакытта да хәерлесе белән әзрәк тора да, аның ачуы юкка чыга, хәерле бер эш эшләп куя ди. Надан кешенең киресенчә, үчләнә, аның белән дошманлаша, әллә нинди дәрәҗәгә кереп килеп җитә. Шул ук вакытта Ибн Мәсгуд радиаллаһу анһу Пәйгамбәрбез саллаллаһу бер үгет нәсихәт сорап килә. Я Расуллаһ, миңа бер үгет нәсихәт бир әле, ди. Ачулы вакытыңда телеңне тешлә, ди. Ачулыңды вакытта ачуың чыкты исә кешегә изгелек эшлә, ди. Бер кешегә ачуың чыкты исә, ул кешегә изгелек эшлә җылмаеп. Яхшылык эшлә. Шулай ук Әбу Дәрд радиаллаһу тәгалә анһу сәхабәләрдән килә, "Я Расулла, бер шундый бер васият бир әле миңа, нәрсә эшләргә?" ди. "Ла тагдаб." Ачуың чыкмасын ди, кешегә ачуланма ди. Абдулла ибн Умар радиаллаһу анһума Умар ибн Хаттаб малае, улы Габдулла да Пәйгамбәрбез саллаллаһу килә дә, "Я Расулла, миңа бер кыска гына вәгазь әйт әле", ди. Файда да бирсен миңа, ләкин ятларга да башыма кертергә дә бик җайлы булсын һәм файдалы да булсын. Лә тәгъдаб. Ачу тотма, ди, ачуланма, кызма. Кызма. Менә бу сиңа бер вәгазем, ди. Ачуланма. Әлбәттә, адәм баласы ачуланмыйча булмый. Мөэмин мөселман дигән сүз ачуланмый дигән сүз түгел ул. Шуңа күрә ачулана да, үпкәли дә, тегесе дә була, монысы да була, ләкин аны тышка чыгармый. Ничек тә булса саклап кала. Ничек тә булса шуны кешегә, икенче кешенә битенә бәреп нитеп әйтми. Тегеләй, болай йөрми. Йөрми алай. Инде бөтен сәхабәләр дә, шушы сәхабәләр нинди генә вәгазь, нинди генә үгет-нәсыйхәт сорасалар да, ачуланма, ди. Ачуланма. Һәм инде ачулансаң, белеп тор, ачу кешегә зарар гына китерә, ди. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу мөрәҗәгать итеп сорыйлар. Иң көчле куәтле кеше кем дип саныйсыз, я Расулуллаһ? Шушыны әйтсәгез икән дип сорагач, Иң көчле куәтле кеше бер кешене сугып үтергән түгел, бер сугуда кешене җиңгән түгел, үзенең ачуы чыккан вакытта шушы ачуын җиңә алган кеше, иң куәтле, иң көчле кеше ди. Һәм инде элеккеге сәхабәләр дә ана аның васыятен тотып, бер-берсенә ачулансалар да, эчтән кайнап чыксалар да, әнә барлык мөэмин мөселманнар да шуңа ияреп шулай Бераз гына эчтә ачу кайный да, аннан соң бер ике-өч минуттан соң үтә, онытыла һәм яңадан дустанә булып калалар. Менә бу пәйгамбәребез саллаллаһу сөннәте. Бу пәйгамбәребез саллаллаһу сөннәте. Һәм шулай ук йомшаклык ди. Әгәр дә бер кешенең ачуы чыкты исә, һәм ул шушы йомшаклыгы, күңелендә йомшаклык булса, оялчанлыгы, йомшаклыгы булса, ул шушының белән каплап, шушыны җиңә. Һәм Аллаһ Субхану Тәгаләнең бер рәхмәтенә ирешә. Йомшаклыктан курыкмагыз, ди. Сез әгәр дә йомшак булдыгыз исә, йомшак дигән сүз теге ниндидер кешегә каты әйтми, каты бәрелми дигән сүзне аңлата. Әгәр сез анардан оялмагыз, курыкмагыз, ди. Чөнки Аллаһ Субхану Тәгалә йомшакларны хилм ди инде ул, хәлим ди. Аллаһ Субхану Тәгалә үзе хәлим, йомшак күңелле дигәнне аңлата хилмле кешене. Йомшак күңелле. Без аны зәгыйфь дип уйлыйбыз, ягъни көчсез дип уйлыйбыз. Кайбер вакытта сиңа берсе килеп акыра да, син аңа җылмаеп, кардәшем, алай димә инде, алай ачуланма инде, алай эшләмә инде дип әйтә башлыйсың да, әһә, бу миннән көчсез дип, ул надан кеше булса, яки аның күңелендә иманы булмаса, әдәбе, әхлагы булмаса, ул сиңа каныга башлый, чукый башлый. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу бер сүзе бар, ул вакытта да каты агачка каты чөй ди. Әгәр дә андый бер надан килде дә сине рәнҗетә башлады исә, син аңа әйтеп карадың йомшак кына. Ул вакытта сиңа инде очынып-очынып килә икән, ул сине кыйнарга килә, нитәргә килә, мыскыллый икән, туктат. Туктатып куй ул кешене. Аңлат. Ләкин талашма, бәхәсләшмә, акырышма, нитмә. Каты иттереп әйтеп куй. Пәйгамбәрбез саллаллаһу дә була. Элеккеге пәйгамбәрләрдән дә пәйгамбәрбез саллаллаһу әйтә, э, элеккеге пәйгамбәрләрдән берсе шулай сәхабәләренә, үзенең сәхабәләренә әйтә, кем ди минем урынга калырга тели ди, пәйгамбәр булып ди. Ләкин эше авыр ди. Ничек кенә рәнҗетсәләр дә, нинди генә рәвештә булсаң да, йомшак булып калырга, хилемле булып калырга кирәк. Ягъни оялчан булып калырга кирәк булачак ди. Оялчанлык, йомшаклык, күңел йомшаклыгы, хәтта сиңа килеп битеңә төкерсәләр дә, син аңа рәхмәт әйтеп, анарга үгет-нәсыйхәт әйтеп, матур гына аның белән сөйләшергә тиеш ди. Араларыннан бер җегет торып баса. Җегет торып баса да, мин күтәрәм бу эшне ди. Тагын бер тапкыр әйтә пәйгамбәрләр, кайсыгыз күтәрә? Тагын бу җегет торып баса, мин күтәрәм ди. Бу эшне ди. Өч тапкыр ниткәч, әйткәч инде өченче тапкырда Аллаһ Субхану ва Тәгаләгә дога кылып, Я Раббым, шушы кешегә тапшырдым ди. Шушы җегеткә тапшырдым ди. Бу инде пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва әйтә, Зулкифл дигән, әнә Коръәндә күрсәтелгән, ишарә кылынган Зулкифл дигән пәйгамбәр турында әйтелә. Ягъни шуның турында сөйләнелде ди. Ул шулкадәр йомшаклыгы белән, шулкадәр оялчанлыгы белән, кешеләргә карата хәер-ихсан белән һәм ачуы килү мәсьәләсе бөтенләй күрелмәгәнлеге белән мәшһүр булды, ди. Һәм инде мөэмин мөселманнарга бер васыятем ди, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйтә, нинди генә ачулы булсагыз да, ачуыгызны җотыгыз ди. Әнә шайтан безгә нәрсә әйтә? Әзрәк ачуың чыкты исә, кычкырып кал ди. Бактың исә, медицинада да шулай әйтә торган бер ниләр бар иде. Эчеңдә калдырма, кычкыр, инфаркт булыр ди. Бактың исә, киресенчә, ачу белән кычкырганда тамырлар кысыла икән дә, шунда тамыр шартлый. Инфаркт дигән төшенчә шул тамыр шартлау бит инде. Йөрәктә тамыр шартлый икән, акырып, бакырып, эчеңдәге бөтен ачуны чыгарсаң. Пәйгамбәрбез саллаллаһу ул вакытта ук кисәтә, кычкырмагыз ди. Акырмагыз. Надан кешенең ачуы теленә чыга. Галим кешенең ачуы гамәлендә була. Ничек гамәлендә була дигәндә, ул гамәле белән шушы ачуын баса, хәерле бер гамәл эшләп куя. Гадабул җаһили фи каулихи вә гадабул галими фи гамәлихи ди, шуңа күрә әйтә, йомшаклык белән хәер эш эшләгез ди. Мөэмин мөселманның бу шигары, байрагы, аның күрсәткече, бервакытта да ачуланмас, бервакытта да кин тотмас, үч тотмас, Бервакытта да зарар китермәс икенче бер мөселманга, икенче мөселманга гына түгел, инсанга да, башка төрле кешеләргә дә. Һәм инде анардан бөтенесе дә имин булыр, ди. Аллаһ Субхана Тәгалә һәрберебездән дә разый булып, һәрберебезнең дә үзенең сөекле тугры куллары булуын насыйп итсен. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтәү ва фил ахирәти хәсәнәтәү ва кина азабаннар. Аллаһу акбар.